Кыя ташка менеп, шигырь яздым. Бу шигырем бәхет турында. Хызурланып тауда басып торам. Болытларга башым арына. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезне мин, Резида Салахова, сәламлим. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык шагыйре, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Разил Исмәгыйль улы Вәлиев. Ассаламу алейкум, Разил Исмәгыйль. Саумысыз. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Тапшыруыбызны сезнең бәхет дип аталган шигырегез белән башлап җибәрдек. Әйтегез әле, сезнең өчен бәхет нәрсә ул, Разил Исмәгыйль? Мин инде сезнең иҗатыгызны тәфсилләп өйрәнгән кеше буларак, сезнең бик кызыклы гына позициягызны беләм бәхеткә карата. Тамашачыларыбызга да сөйләп үтегәле. Бәхет турында чыннан да минем үз фикерем бар. Бу хакта инде әйткәнемдә, сөйләгәнемдә, язганым да бар. Мин бәхетне менә бүген күз алдына китерә алмыйм. Бәхет ул һәр вакыт алда булырга тиеш. Без аңа омтылырга тиеш. Әгәр дә бүген бәхет булса, димәк, син бөтен нәрсәгә ирештем, инде бөтен бер нәрсә дә эшләмәсәм дә була дигән шикелле була. Ул менә оҗмах шикелле алда сине көтеп торырга тиеш. Яисә, әле тагын сезнең бер сүзегез бар, яисә ул арттагы үткән мизгелләрне сагыну. Үткән сөенечле, куанычлы мизгелләрне сагыну. Менә шуларны искә төшереп утырганда, сагынып утырганда шулай үзеңне бәхетле хис итә башлыйсың. Әмма ләкин бары күбрәк мин киләчәк турында уйлыйм. Бәхетне мин һәр вакыт алда булырга тиеш, ул безне үзенә чакырып торырга тиеш дип уйлыйм мин, һәм без анда барып җитәргә омтылырга тиеш. Димәк, бәхетне һәр вакыт көтеп яшәргә кирәк. Һичшиксез көтеп кенә түгел, аңа барырга кирәк үзең. Көтсәң килми ул. Үзең аңа таба барырга кирәк. Сезнең менә әтиегез дә, бабагыз да тормышыңда максат куеп яшә. Максатсыз яшәсәң, син бу кар урман кебек катлаулы дөньяда югалып калырсың, юкка чыгарсың, вакытыңны юкка үткәрерсең дигәннәр. Шулай бит. Ничек соң менә кар урманны йырып барудан канәгатьмесез бүгенге көндә? Кеше өчен, минемчә, тормышта иң кирәк нәрсәләрнең берсе әлегә баягы максат кую. Әгәр дә кешенең үз алдына куйган максаты булмый икән, ул чыннан алаша. Ул бабай белән ул хакта без бик ерсі яшәйдек, бабай миңа ул хакта әйтә иде. Билгеле, тормыш кар урман. Мин канәгать дигән сүзне әйттегез. Мин бер кайчан да канәгать кешеләрне яратмадым. Бөтен нәрсәдән канәгать булып авызын җырып йөргән кеше, ул минемчә ул хәтле үк зур уңышларга ирешә алмый. Билгеле, дөньяны сүгеп кенә, канәгатьсезлек күрсәтеп кенә яшәргә ярамый. Әмма ләкин менә бүгенге тормышыңдан, бүгенге халәтеңнән, бүгенге дөньяның халәтеннән канәгать булып, ул хәтле изрәптә утырырга ярамый. Монсына шөкр итәргә кирәк булганына, әмма ләкин алга карап фикер йөртәргә кирәк, ала тагын нәрсәләр эшләргә кирәк, тагын нинди зуррак гамәлләр кылырга кирәк, ничек итеп үзеңне, тирә-юнеңне камилләштерергә кирәк. Менә шул яктан караганда мин инде күпмедер дәрәҗәдә үземнең юлымны таптым дип уйлыйм. Әмма ләкин әле алда юллар ничек булыр, Ходай Тәгалә күрсәтер. Мен ләкин минем максатым бар. Максатым бар икән, максатлы кеше бер кайчан да алашмый ул. Ул ялгышырга микән, бераз гына уңга сулга китәргә микән, әмма ләкин ул барыбер туры юлдан чыкмый. Димәк, максат белән кыйбланы аны бер дип әйтеп була микән? Һичшиксез максат нәкъ шул кыйбла инде ул. Кыйбла, мин һәр вакытта кешеләргә, хәтта китабыма автограф язган вакытта да әйтәм, иманлы, туры кыйблалы кеше дип. Әгәр дә кешенең иманы тулы икән, кыйбласы туры икән, ул кеше шул әйткәнемчә, шулай ук тормышта бер кайчан да алашмый. Менә тагын бер фәлсәфи сорау бирәсем килә. Сез интервьюларыгызның берсендә минем тормышымның мәгънәсе кешеләргә кирәк булуда дисез. Менә милләт өчен янып яшисез, җәмгыятьне кайгыртасыз. Бу шушы максатка бәйлеме? Һичшиксез шулай. Әгәр дә син кешегә кирәк түгел икән, бу дөньяда яшәүнең бер мәгънәсе дә юк. Менә кай вакытта миңа кешеләр гозерләре белән киләләр, менә монда ярдәм итәл, депутат буларак тегендә ярдәм итәл диләр, оешмалардан киләләр. Билгеле, аларның килүләре бер караганда бер шу тудыра. Чөнки алар бер кайчанда сиңа ниндер ярдәм итәргә дип килми. Чөнки депутат кеше инде ярдәм итү бәлки кирәк тә түгелдер. Чөнки алар без аларга ярдәм итәргә тиешбез. Менә шул бер нәрсә, әгәр дә мин кемгә дә булса ярдәм итә алам икән, ул кешенең үзенә караганда ныграк сөенәм. Мен әйтәм, мин ярдәм итә алдым бит, мин кешене сөендерә алдым бит дип. Бер миңа гына кагылмый. Әгәр дә кеше бүтән кешеләргә яисә җәмгыятькә, иленә, ватанына, милләтенә кирәк түгел икән, ул кешенең мин бу дөньяда ник яшәгәнен аңламыйм, һәм ул чыннан да бу дөньяда кирәкле кеше дә түгелдер. Аңлашылды. Эшегез күп, бик күп юнәлештә эшлисез. Шулай да иҗатка вакыт каламы? Үзегез теләгәнчә җитәме вакыт? Резида иҗат дигәннән мин бөтен нәрсәгә иҗат итеп карыйм.
Әгәр дә кеше ниндидер яңалык аша икән, эшендәме депутатлык, эшендәме дусларга ярдәм иткәндәме, яисә ниндидер бер конкрет гамәл кыргандамы, ул әгәр дә ул ниндидер яңалык кертә икән, ул иҗат. Теләсә кайсы эшне иҗат дип саныйм. Инде әдәби иҗат, сез шул күз алдына тотасыз. Әдәби иҗатка вакыт азрак кала. Минем өчен иң нык җитмәгән нәрсә вакыт. Бер миңа гына түгелдер инде ул, бөтен кешеләр дә шулайдыр инде. Әмма ләкин мин хәзер язмыйм дип әйтә алмыйм, язам. Язмаган бер генә көнем дә юк. Бигрәк тә шәмбе көннәрендә, ял вакытларында язам. Әмма ләкин мин язам хәзер инде языйм әле дип язмыйм мин. Язмышы түзә алмаганда язам. Төннәрендә кай вакытта бердә, икедә, өчтә сикереп торып та язарга туры килә. Башка бер фикер килә дә, килә дә. Аннары тагын бер нәрсә, минем бер үзенчәлекле ягым бар. Әгәр дә минем күңелемә нидер бер образма, нидер бер фикерме килә икән, мин шуны кәгазьгә төшермичә йоклый да алмыйм, йөри да алмыйм, башка эшкә тотына да алмыйм. Башта гел ул. Башта бер ел шул йөри, бетереп йөри, ул сине кәгазь янына китермичә, шуны кәгазьгә төшермичә, сине үзеннән җибәрми. Шуңа күрә менә иҗатның, минем иҗат процессым шундыйрак. Ләкин хәзерге кайбер яшь иҗатчылар, шагыйрьләр, алар шундук компьютерга язалар. Димәк, сез әле элеккечә кәгазьгә язасыз. Мин шигырьне кәгазьгә язам, әмма ләкин прозаны, мәкаләләрне мин компьютерда язам. Ул инде тизрәк була, җиңелрәк була, шуңа күрә миндә элекке заман традицияләре бар минем күңелемдә, гырыф-гадәтләре, ялалары. Һәм бүгенге заманда, шуңа күрә мин ике заман кеше дип саныйм үземне. Яхшы. Менә бүгенгесе көндә барыбер ничек кенә дисәк тә, әдәм балалары ялкаулана төште, шулай бит. Кешеләр ялкаулана. Менә сезнең фикерегез, сез нинди карашта торасыз? Менә шундый максатсыз, ваемсыз ялкау кешеләргә. Ялкаулык инде ул бик күп кешеләргә хас сыйфаттыр. Инде кайберләре ныграк ялкау, кайберләре бераз гына ялкау. Бер караганда ялкаулыкның аның прогресска илтә торган ягы да бар. Кеше җәяү йөрүгә ялкауланып, атка утырган, аннары арба уйлап тапкан, аннары машина уйлап тапкан, тизрәк йөргә. Чөнки җәяү барсаң бит узак һәм башкалар мин шаяр брак әйтәм. Әмма ләкин ялкау кеше бу дөньяда нимчә ул бушка яшәгән кеше, юкка яшәгән кеше. Үзенең вакытын Ходай Тәгалә тарафыннан bir bergan гомерне әрәмгә уздыру, бушка уздыру. Мин ул кешеләрне кызганам. Менә ялкаулык кай вакытта прогресска да илтә дидегез. Ләкин бит җәяү йөрергә дә кирәк. Менә без бөтенебез машинага утырып беттек тә, сәламәтлеккә зыян килә. Сез үзегез менә һәр иртәне мин эшкә җәяү барам, һәр кичне эштән җәяү кайтам. Шулай җәяү йөрү кирәк, һичшиксез. Шулай, спорт белән сезнең мөнәсәбәт ничегрәк? Спорт минем яшь чакта шөгыльләнә идем, хәзер бик артык шөгыльләнергә вакыт юк. Минем разрядларым да бар иде, Сабан туйларда батыр булып калган чакларым да бар иде. Шаңгы шоу районда беренчелекләрне алган чаклар да бар иде. Әмма ләкин хәзер инде бик артык спорт белән шөгыльләнәм, физкультура белән шөгыльләнәм. Физкультура яхшы, ансы да бик әйбәт. Разил Исмәгыйлович, Коръән Кәримнең Ибраһим сүрәсендә вакыт әһәмияте, Аллаһ Тәгаләнең кешеләргә биргән нигъмәтләренең шиксез икәне искәртелә. Менә үзегез дә әйттегез, миңа иң җитмәгән нәрсә вакыт дисез. Менә барыбер бер сире бардыр бит аның. Менә шушы бөтен эшләргә ничек итеп тигез бүлеп бетерә аласыз сез вакытыгызны? Чөнки сезнең тормыш ритмына, сезнең тормыш тизлегенә яшь кеше дә түзә алмас миңа калса. Вакыт дигәннән минем әнкәй һәр вакыт әткәйне төзәтә иде. Әткәй әйтәләр, вакыт уза, әнкәй әйтәләр, юк, вакыт кына узмый, гомер уза дип әйтә иде. Чөнки вакыт белән гомер шул хәтле бәйләнгән. Вакытның кадерен белергә кирәк. Мин моны инде күптәннән аңладым. Чөнки бу тормышта әгәр дә нәрсәгәдер ирешергә телисең икән, ниндидер гамәлләр кылырга телисең икән, вакытның кадерен белергә кирәк. Мин аны ничек эшлим? Мин һәр иртәнен торгач, мин 6-да торам гадәттә, язып куям, бүген мин нәрсә эшләргә тиеш, һәм эшләгән саен аны сызып барам. Әгәр дә мин шуларның берәрсен эшләмәсәм, мин төнгә йокларым кача. Мин аны эшләргә тиеш. Ничек кенә булса да, кай вакытта инде эшләп бетереп булмаса, икенче көнне иртүк шул эштән башлыйм. Шулай әйтмәсәң, бер нәрсәгә дә өлгереп булмый. Билгеле, бөтен нәрсәгә дә өлгереп була дип әйтә алмыйм. Чөнки мәшәкатьләр бик күп, менә сез әйттегез, депутатлык эше дә бар, язарга да кирәк, башка мәшәкатьләр дә бар. Мин әле гаиләдә бар бит әле балалар, оныклар, оныкчык. Гаиләдә бар, менә гаилә дигәннән минем хәләл җефтем Алия кай вакытта әйтә, инде син иртә таңнан чыгып китәсең, төнлә генә кайтасың, без сине телевизордан гына күрәбез хәзер. Мен Алия, син миңа караганда бәхетлерәк, син мине телевизордан күрәсең, мин сине телевизордан да күрә алмыйм әле дип. Шаярып әйтеп куям. Шуннан да
вакытның кадерен белергә кирәк. Сөембек апа да инде кичкенә вакытта сезне бердә күрмәгәндер инде. Сез һәр вакыт эштә. Ну, үзебез сайлаган язмыш. Шулай. Үзебез сайлаган язмыш. Мин язмышымнан канәгать түгел дип әйтә алмыйм. Ярар, Аллаһка шөкер. Оныкларны күрергә вакыт җитәме соң? Оныкчыгыз да бар бит. Оныклар бик минем иң якын дусларым, Камиләсе дә, Җәмиләсе дә, инде аларның үзләренең балалары бар. Әмир инде ул минем иң якын дус. Без аны уйныйбыз, шаярабыз, фикер алышабыз. Озакла миңа 5 яшь тола. Ул безнең илдә татар теле буенча бөтенебезне контрольдә торган кеше. Әзгенә бер рус сүзе катнаштырасың икән, ул шунда ук безне төзәтеп куя. Миңа җигәреп килә дә бер көн Бабай, әбей, үрмә күчне паук дип әйтте, дим әйтә. Шак катып мине төзәтеп куя. Аннар җигәреп килә, бабай, әбей, тартманы коробка дип әйтте. Шул хәтле ул безнең контрольдә шундый балалар. Димәк, ул ике телендә камил белә, ләкин икесендә бик яхшы белә. Башта билгеле урысча белми иде, 3 яшькә хәтле. Балалар бакчасына барды да, беренче көнне кычкырып җылап кайтты. Мәтәм нәрсә булды, Әмир? Анда мине аңламыйлар, анда берсе дә татарча белмәйди. Бик каты кәефе төшкән иде. Билгеле, менә шушындый балалар, 4-5 яшьлек балалар шундый безне өйрәтеп торгач, әзрәк кенә күңелдә тагын бер ниндер өмет уяна, җылы керә күңелгә. Җылы уяна. Бөтенебез шуларда хәзер. Яшьләрдә, балаларда. Шулай. Исән сау булсыннар, иң мөһиме исән сау булсыннар. Амин. Хәзер инде дин мәсьәләсенә күчсәк, 1979 елда сез үз авылыгызда мәчет манарасы торгызган кеше. Совет чоры. Дин тыелган ул вакытта. Билгеле инде качып-пысып кына дин тотучылар булган. Бөтенләй динне онытканнар дигән сүз түгел, ләкин менә шулай сезнең кебек ачыктан ачык дин эшләренә керешеп китү ничек булды ул? Моңа әнкәй сәбәпче булды. Көннәрдән бер көнне мин авылга кайткач, ул вакытта мин Ялкын журналында эшләдем. Анда келәттә актарына торгач, бер иске капчык каплап куйган җирдән ачып карасам, анда ярым ай килеп чыкты. Әйтәм, әнкәй нәрсә бу? Безнең монара мәчет манарасының ай төшкән булган заманда, интеге заманнарда, һәм шуны әнкәйме, әткәйме алып кайтып шунда яшереп куйган булганнар. Минем шунда күңелемә керде, әйтәм, бу мәчетнең манарасының ае бар икән бит, бездә саклана икән, безнең келәттә саклана икән. Шуннан соң мин Казанга кайттым, минем китабым чыккан иде, ул вакытта китапка гонорарны шактый яхшы гына бирәләр иде Совет чорында. Мин шул акчага Казаннан 3 реставратор яртып кайттым да, без мәчет манарасын торгызып, аңа ай куйдык. Ул инде шул хәтле зур вакыйга булды. Аңа бөтен авыл халкы, күрше авыллар җыелды. Йөзләгән кеше җыелды. Мин шаккаттым инде шул хәтле халыкның әле дингә онытмавын күреп, аңа куануын күреп, әмма ләкин Казанга кайткач, эшкә кайткач, обком дигән нәрсә бар бит ул вакытта. Обкомга минем үстән шикаят килеп төште. Разил Валиев, балалар журналында ялкындаш итергән кеше, идеология белән шөгыльләнергә тиешле кеше, коммунистик идеология белән авылда мәчеткә манара куеп, аңа ай мингереп йөри. Дип мине обкомга чакырып, шул вакытта чак кына эштән дә куймадылар. Мондый хәлләр булды, әмма ләкин алар онытылды, мине эштән куймадылар. Аллага шөкер, чөнки ул вакытта әзрәк кенә демократия җилләре исә башлаган иде, шул бәлки сәбәп булгандыр. Һәм дингә мин бер кайчан да арт белән бурылганым булмады. Дин һәр вакытта ул күңелдә булгандыр инде, чөнки гаиләбез шундыйрак иде. Әниегез ягыннан бик динле булган дип беләбез. Әнкәй инде бик тә дини иде. Һәм безнең гаилә, мин ул хакта шулай ук сөйләгәнем бар инде, бик тә катлаулы гаилә иде. Әткәй колхоз рәисе, ул инде кып-кызыл коммунист, бик гадел коммунист инде. Тарантасына печәндә салып кайтып торган кеше. Әнкәй аны тәнкыйтьле иде инде. Без 8 бала гаиләдә, сыер да бар, сарык та бар дигән шикелле, соң кайтканда шул тарантасыңа бер кочак печән салып кайтсаң була бит инде, дим. Әткәй әйтә: "Эй, Захира, әгәр дә мин колхоз рәисе булып, тарантаска бер кочак печән салып кайтсам, колхозчылар аны җиге белән урлаячаклар" дип әйтә иде. Бик гадел кеше иде. Әнкәй инде дин ягыннан гадел иде. Һәм алар һәр вакыт бәхәсләшәләр. Әткәй шул коммунистик идеологияны сөйли, әнкәй дини идеологияны, дин законнарын, дин кануннарын сөйли. Һәм мин шуларны тыңлап үстем. Бер караганда әткәй дөрес шикелле, икенче караганда әнкәй дөрес шикелле. Һәм ныгыдлап уйлый торгач, инде улагайгачрак аңлый башладым. Аларның идеологиясе бар, шул бер идеология булган икән. Чөнки коммунизм идеологиясе ул шул Коръәннән алынган, диннән алынган идеология инде ул нигездә. Аңлашылды. Тагын бер даими сәхифәбезгә тукталыйк. Бүген Тимергали хәзрәт нинди сорауларга җавап бирер микән? Сәхифәбездән белербез.
Садақа турында Аллах Тағала айрым бір аятта садақа кімге тиешлі турында бейне-бейне аңлатып кетті. Тәуба сүресінің 60-шы аяты. Иннама садақату лил фуқара. Ең бірінші садақа һәм закат, мұнда закат та садақа да кірі. Кімге тиешлі бірінші шаратта. Мәселен, бар шушындай мәсәлә, садақаны тіләсә кімге берге ярый. Ол мұсылман болған кішіге де, мұсылман болмаған кішіге де. Әмма закатты фақат мұсылманларға ғана берілі. Мәна шу мәсәләні ашықларға керек. Ашықлау yüzünden айтам енді. Әмма кімге тиеш екенлігі хақында ғана, мұнда енді бірінші шаратта фақирлерге. Фақирлер бола мұсылманлар да, мұсылман болмағандар да. Садақаны сен бере аласың, тіләсә кімге. Нендей динде болса да, динсіз болса да. Әмма закатны сен берге тиеш фақат мұсылман кішілерге ғана. Фақир, кім соң ол фақир? Определениесі, ғұрыф, аңлатма береге әлі. Фақир ол кімнің, шул кіші кімнің закат нисабы жетмеген. Яғни, аның закат берілік ақшасы жоқ. Мұны бізді, сізді, башқасы да кімнің закат берілге ақшасы жоқ, алар фақир болып санала. Не қадар ол яқшы етіп зарплата алса да, ол фақир болып санала барыбір. Чөнки аның закат нисабы жоқ. Аның нисабы яқынша бүгінгі күнде 220 мың. Даими рәвештә буларга тиеш. Шуннан соң син бай болып саналасың. Әгәр дә бу акча юк икән, сез фақир болып саналасыз. Әгәр дә инде кемнең фитра садақасы бирелек акчасы юк икән, яки корбан чалырлык акчасы юк икән, ана бүгенге көндә закатны қойдылар 220 мың деп. Фитра садақасын яқынша Рамазан айында 100 сумнан 600 сумға қарап, кішінің байлығына қарап қойылған. Хам 18 мың ақша күміш бойынша санадылар. Тегісі бет алтын бойынша, бісі күміш бойынша. Кімді кім енді кімді кім мүмкіншілігі бар, күміш бойынша жеткен мәне 18-19 мың. Ол фақир болып санала. Аннан да азырақ болған кіші міскін болып санала. Мәне мұнда Аллах Тағала айта, міскін нәрдей, кімнің ішіннен да ашарына ризық жоқ. Ақшасы. Қазір нәрсе, не үшін шынды бәйя қойдылар? Чөнки ол 18 мың қая кете енді? Квартплатаға кете, газға, отқа кете. Балаларға әзірек көштенәшілер алырға мүмкінсің. Ол 1-2 күнлік ақша енді бүгін күнде. Бір қарасаң. Ғайлелі кішіге 18 мың жетмей. Шаң көрі ол міскін қалында. Анды кішіге де садақа һәм закат беру мүмкін. Һәм енді хамилин кім садақа білән, вәл амилин алейха кім садақа білән шүғілләнә, садақа жию білән. Мәселен, фонд закат шүғілләнә, садақа жию білән. Шу жиюшілер де өзіне садақа етіп, закат етті алалар. Теге өзіне көре бір зарплата шекелік. Алар алала. Вәл муаллафату қулубухум. Хаминде көңіллерін исламға жәліп ету ниеті білән кішіге де закат садақа беруге бола. Афир риқаб. Риқаб инде ол ғарап тілінде шулай деп атайлар, қайшан құл кішіні азат еткенде. Бірақ құлны азат етер үшін закат төлейсің. Мәне бұл құл шын қадар тұра, сенен азат етесің, Аллах ризалы үшін закат бересің аңа, ол өзін азат етер. Хам вал ғаримин бұрышлы кішіге. Қазір менімше бұрышлы болмаған кішілер жоқ. Ләкин байларда бек көп. Әгер де әр бір бай кіші әзгіне болса да ярдәм ете башласалар, фақирлер бізде бүтінлей болмас еді. Қызғанышқа қаршы кіші ақшаны жия. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дейді. Кішінің ризығы ұлысулы ризық дейді. Нәрсе ол ашады, ішті, киінді, яшады, бітті.
Менә бу Аллах биргән ризык калганы ди, излишество диләр бит әле, исраф. Ул аның өчен җавап бирәчәк. Алган шушы тиеннәренә кадәр. Ул аны бу дөнья банкында калдырып китәчәк үлә калса. Пәйгамбәрбез сәди, син ахирет банкына күчер аны. Анда бит зуррак, нәтиҗәсе дә зуррак, процентлары да миллиардлаганга күбрәк була. Ягъни Аллаһ Тәала арттырып бирә әҗр савабын. Күпкә. Шуңа күрә дөньяда ул кеше үзенең ахиретін төзергә тиеш. Ул миллиардлаган акча белән нәрсә эшли кеше, аңламыйм мин аны. Тора инде ул шунда шереп. Еллар буе тора ул. Минем туганнарыма, апаларыма, абыйларыма булачак. Әллә була алар, әллә булмый алар, иртәгә кем белгән. Ләкин син садақаң белән Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям мәсәл диде. Садақа күп кенә бәләләрдән саклый дигән. Хауф хәтәрләрдән ерагайта дигән. Авыруларга шифа булыр дигән. Хәтта бер хәзрәт янына бер кеше килә дә, хәзрәт миңа бер насихат бирә әле ди. Ул хәзрәт зур галим була. Аллаһның әулияларыннан булып санала ул. Ул нәрсәдер сизгән. Миңа тиз бул 1 сум садака бир ди. Нишәп ди, тиз бул ди. Ул бирә дә, шунда ерак түгелгә бер зур гына таш килеп төшә. Менә бу таш дип синең башыңа төшәсе таш иде ул ди. Садака биргәнгә күрә ул кырыйга төште ди. Шуңа күрә кай вакытта киләсе бәләне садака ерагайта. Менә моны кешеләр белсәләр иде. Бигрәк тә Рамазан айында Аллаһ Тәала 1 сум садаканы 700 мең садакага кадәр арттырган мөмкин. Рамазан айында хаҗга барган кешеләргә 1 сум садака өчен 100 мең садака итеп языла. Ягъни кешеләр белсеннәр кайчан аны бирергә дә. Рамазан айында күп итеп закатларын бирәләр бит бездә шуңа күрә. Тагын дәвам итик. Ва фи сабилиллаһи ва ибнис сабил. Аллаһ юлында. Мәсәлән, Аллаһ юлында булган кешеләр, хезмәт итүчеләр. Аллаһ юлында хезмәт итүчеләр бар. Мусафирлар бар. Аларга да закат садакатларыгызны түләгез ди Аллаһ Тәала. Һәм әйтә Аллаһ Тәала нәрсәди? Фаридатан миналлаһ, бу Аллаһ тарафыннан фарыз кылынган гамәл ди. Ягъни ислам, бунял исламу аля 5, ислам ул 5 нәрсәгә нигезләнде. Шахадату ан ла илаха илляллаһ ва анна Мухаммад расулуллаһ ва иқамис салат ва итаиз закат ва саум рамадан ва хиджул байти ман истата'a иlayhi sabila. 5 намаз уку, шахадат әйтү, намаз уку, закат бирү. Аллаһ Тәала намаздан соң гел закат сүзен куллана Коръәндә. Ва aqimius салат ва атуз закат дип. Ни өчен? Чөнки алар бер-берсе белән бәйле. Нәрсәгә бәйле? Закат ул шистарта, намаз көн сайын башкарыла. Намаз көн сайын башкарылганга күрә Аллаһ Тәгалә намазны һәм закатны бергә куйган. Закат ел дәвамында бирелә ала шулай ук. Теләсә нинди вакытта. Закат ул шистарту дигән сүз. Шистарту дигән сүз. Күңелне шистарту, акчаңны шистарту, малыңны шистарту һәм башкалар. Намаз да шистарта, бу да шистарта. Буларның икесендә максатыдыр. Аннар әйтәсе килә, төгәлләп, Аллаһу алимун хаким, Аллаһу галим, белүче һәм хикмәт ияседер. Күләмен әйтеп киттек. Садаканы сырап алу дөресме? Садаканы сырап алу бер вакытта гына дөрес. Кайчан син чыннан да шып-шынлап мохтаҗ икәнсең. Менә бүгенге көндә әгәр дә син садаканы сырап алмыйсың икән, үлүең ихтимал ачтан. Ул вакытта сорыйсың инде. Ләкин хакыйкый мохтаҗ сарарга тиеш түгел. Ул әгәр дә сәламәт икән, эш эшләргә тиеш. Нәрсә булса да эшләргә тиеш. Аннан соң Аллаһ Тәала үз бәндәләрен, хәерле бәндәләрен бигрәк тә ризыксыз калдырмый. Аллаһ Тәала бүтән җанварларны ризыкландыра. Дөньяда да, ягъни күкләрдә дә, җирдә дә Аллаһ Тәала бүтәнсен дә ризыкландыра. Шуңа күрә кеше тулысынча Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылырга тиеш.
Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев. Разил Исмәгыйлович, сөйләшүебезне дәвам итеп шундый сорау бирәсе килә. Менә халык эшендә, айрым шәхес эшендә әлбәттә сынаулар чоры була, еш була. Ничә итеп сынмаска менә шушы чорны узганда, кеше үзенең дәрәҗәсен югалтмыйча ничек итеп узарга кирәк соң менә шушы сынауларны? Нәрсә кирәк адәм баласына? Бу бик катлаулы, бик зур сорау. Һәркем өчен ул сынау килә инде, сынаусыз бу дөньяда яшәп булмый. Билгеле монда рух ныклыгы кирәк. Рух ныклыгын инде бәләкәй вакыттан ук, яшьтән ук тәрбияләргә кирәктер. Бу дөньяның авырлыкларына бирешмәс өчен әлеге дә баягы инде без ул турында сөйләштек, бит иман кирәк. Әгәр дә иманың булмаса, иманың нык булмаса, бу дөньяда сине бик тиз сындыралар. Ул иманны төрлечә аңлый. Миндә ул дин белән бәйләнгән иман да бар, башка һәркемнең башка төрлерәк иман да булырга мөмкин. Әмма ләкин иманның нигезендә бары яхшылык, иминлек ятырга тиеш. Шулай булмаса, ул инде бу кеше әлеге дә баягы без әйткәнчә бу дөньяда адашып калырга мөмкин. Ул кеше физик яктан нык булырга тиеш, бигрәк тә рухи яктан нык булырга тиеш, рухи яктан нык булыр өчен инде бу дөньядагы кешелек тарихын, кешелекнең менә рухи яктан үткән юлларын бик яхшы белә кирәк. Мин бер нәрсәне яратмыйм. Аны инде һәр вакыт кабатлыйлар, сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Менә мин бу сүзне яратмыйм шәптер. Чөнки сәламәт булмаган кешеләрдә дә сәламәт акыл булырга мөмкин. Менә Фәнис Яруллин алыйк әбез. Гомере буе инде түшәктә яткан кеше. Һәм аның шигырьләрен укып карагыз, нинди сәламәт акыл аның иҗатында. Шуңа күрә бу фикер, бу җөмлә минемчә сәламәт булмаган, физик яктан сәламәт булмаган кешеләргә әзрәк кенә күңелләрдә кагыла дип белмим. Мин бу хакта Фәнис Яруллин үзе белән сөйләшкәнем бар иде. Ул аны бик рәнҗи иде бу нәрсәгә. Минем бер дә уйлаганым юк иде. Бу хакта әле сөйләшкәннәр юк. Мин беренче мәртәбә менә халык алдында сөйлим. Менә бүген Фәнис агайны искә төшердем дә, шуңа күрә шуны әйтергә булдым. Сынмаска, сыгылмаска, билгеле яныңда терәк тә булырга кирәк. Кеше ялгыз, үзенә ялгыз калса, аны сындыру да җиңел була бай вакытта. Үз тирәңдә синең ышанычлы дусларың, фикердәшләрең булырга тиеш. Бергә булгач, ул без бит юкка гына әйтмибез, хәер, бердән булык, бергә булык дип. Бергә булсак безне сындыра алмаячаклар. Шуңа күрә бу аерым бер кешеләргә генә кагылмый, тулы бер милләткә дә кагыла. Аерым кешене сындырырга була, әгәр дә без милләт булып, бер җәмгыять булып иша алсак, бер максат тирәсендә, безне беркем дә бер кешене сындыра алмаячак. Муса Җәлилнең Себерке әкиятендә. Шул әкият килеп төште искә. Разил Исмәгыйлович, без сезне, телевизор караучылар, инде бигрәк тә сезне акыллы, усал, шундый җитди кеше итеп белә. Халык белмәгән нинди сыйфатларыгыз бар? Мин үземдә бик акыллы да, бик усал дип тә санарга уйламыйм. Әмма ләкин мин үз фикеремне җарып әйтергә андый гадәтем бар, ярып әйтә торган гадәтем. Кайвакта арттырып та җибәрәм бугай. Мин дә ниндидер бер турыдан туры кеше турында фикеремне әйтәм дә, анлары үзем борчылып йөрим. Мин бу кешене рәнҗетмәдем микән дип. Ул бүген көндә минем күңелгә иң нык кагыла торган сүзләрнең берсе рәнҗеш. Аны әнкәй дә әйтә иде, әби дә әйтә иде, баба да әйтә иде, кеше рәнҗешеннән курык дип. Кешене тәнкыйтьләргә була. Усал да булырга, акыллы усал да булырга кирәк. Әмма ләкин синең гамәлләрең, сөйләгән сүзләрең кешене рәнҗетмәсен. Менә шуннан куркырга кирәк. Инде кеше белмәгән Разил, ул белмим тагын бар микән, чөнки мин һәр вакыт кеше күз алдында бит инде. Минем үземә ошамаган бер ягым бар. Мин кеше әгәр дә миңа кеше ниндидер бер ярдәм сорап үзенең гозуры белән килә икән, мин аңа булмый бу дип әйтә алмыйм. Юк дип әйтә алмыйм. Юк дип әйтә алмыйм. Шуннан да вәгъдә бирәм дә аннары инде әйтәм, ничек кенә эшләргә, ник соң вәгъдә биреп ташладым тиз генә. Әйтәм, бу бик катлаулы нәрсә. Моны ничек җырып чыгармын икән дип. Шуннан соң тотынам мин эшләр моны эшләргә. Бер караганда ул яхшы булды, яхшылык эшләргә омтыл. Әмма ләкин һәр вакытта әйе дип утырырга да ярамый. Менә мен кайвакта кешегә шулай кистереп, юк, моны булдыра алмыйбыз, мин моны эшләмим дип әйтә алмыйм. Менә бу минең кимчелегем. Кимчелек микән инде бу, уңай як микән, ансын инде уйлап бетерә кирәк. Әле сезнең бик кызыклы коллекциягыз да бар бит, шул турыда да сөйлик әле.
Мен Коръәннәр бит коллекциясе. китап җыям, әмма ләкин китапның мин барысында җыймыйм. Белгілі менің китапханам бик зор еді енді, бір 10 мыңға якын китабым бар еді Вила китапханада, аның мен 3 мыңын милли китапханага бердім. Анда тагын аның үстіне 2 мыңнан артық китап автографлар белән бүләк иттем милли китапханага. Аннары үзебезнең авыл китапханасына 3 мең китапхана бүләк иттем. Хәзер үземдә бер калганнары иң кирәкләр калды. Әмма ләкин минем бер аерым бер үзенчәлекле китап җыю гадәтем бар, ул да булса мин Коръән туплыйм. Мин кайсы гына илгә барсам да, ул илдә чыккан, ул халыкның телендә чыккан Коръәнне табарга тырышам. Аны сатып алып, Казанга алып кайтам. Ул кайдан башланды? Иң беренче безнең өйдә мин бәләкәй вакытта иң өстә ашъяулык япкан Коръән тора иде. Ул минем күңелгә кирип калган инде, шуны бәлки шуңа күрәдер инде. Мин дә төрекчәдә кире, казакчада, кыргызчада, үзбәкчәдә, хәтта Әфганстанга баргач, сугыш елларында 85 елны мин Әфганстанда булдым. Анда да мин китап кибетенә кирип Коръән сатып алган идем. Андый Коръәннәр бик күп җыелды миндә, һәм мин аларны шулай ук Татарстан милли китапханасына бүләк иттем. Инде китапхана турында сөйләшкәч, шуны да әйтеп үтик, сез бит инде бик күп еллар анда җитәкче булып эшләгән кеше, бүгенге көндә инде сезнең эшегезне кызыгыз Сөембикә Разиловна дәвам итә, шулай бит. Сөембикә апа хәзер инде ничә еллар җитәкли? Ул инде җитәкләү алган күп түгел әле, ул анда 4 ел гына җитәкли, әмма ләкин ул инде институтны тәмамлаганнан бирле ул гомере буе шунда эшли инде. 25 гасырдан артык китапханада эшли. Аннар кай вакытта моны ошатмаган кешеләр дә була. Ничек инде Разил Валиев эшләде дә, аның кызында эшли дип. Нишләп соң бу турыда укытучыларга әйтмиләр? Менә без хырурланып әйтәбез, менә укытучылар династиясе, менә шахтёрлар династиясе, игенчеләр династиясе дип. Әни өчен китапханачылар династиясе булырга тиеш түгел. Мин шуңа аптырыйм ул кешеләргә. Ул кешеләр моны нинди фикерне, нинди ният белән әйтә торганнардыр, мин шуңа шуны аңлый алмыйм. Ярый, Сөембикә Разиловнага да авыр эшендә уңышлар насыйп итсен Ходай. Амин. Яшьләргә карап, менә мин сезнең яшьтә булсам, менә мин тегене эшләр идем, моны эшләр идем дип уйлаганыгыз бармы? Һәм ул нинди эшләр, нәрсәләр эшләр идегез? Мин уйлаганым бар. Мин иң зур кимчелегем тагын бер кеше белмәгән ягы дигәннән, иң зур кимчелегем безнең буынның кимчелеге инде ул без чит илләрне бик начар беләбез. Ни өчен дигәндә, без яшь вакытта, без мәктәптә укыганда чит телләрне укытырлы укытучылар да бик җитеп бетми иде. Шуңа күрә без чит телләрне бик иренә алмыйча калдык. Шуңа күрә мин үземә сүз биргән идем, әгәр дә минем балаларым булса, киләчәктә аныкларым булса, мин һич шиксез сез чит телләрне өйрәнегез дип әйтә идем. Шуңа күрә менә сез әйткән Сөембикә дә татарчасын да белә, урысчасын да белә, инглизчасын да бик яхшы белә. Аныкларым инде 4-5 тел белә. Шуңа күрә мин бу бик тә кирәк нәрсә, яшьләргә мин чит телләрне өйрәнегез дип әйтергән беренче чиратта. Чөнки дөнья киңәйде хәзер. Тәрәзәләр ишекләр ачылды. Без бөтен дөнья халыклары белән аралашабыз. Ни өчен кирәк аннары бу? Чит телләргә барып, анда эшкә урнашу яисә сәяхәт кылу өчен генә түгел. Татар халкын, Татарстанны дөньяга чыгарганда билгеле чит телсез менә эшләп булмый. Безнең инде президентыбыз да әйткәне бар, республикабызның халкыбызны дөньяга күрсәтергә кирәк. Без үзебезне инде аңлый башладык. Моңа кадәр үзебезне дә белмидек, чөнки тарихыбызны белмидек. Безнең объектив тарихлар, гадел тарихларыбыз язылмаган иде, менә хәзер инде алар бар. Татар халкы үзен аңлый башлады, үзенең тарихын белә башлады. Әмма ләкин үзең бер әйбәт безне дөнья белсен иде. Без бик зур халык. Безнең бик зур, бик бай тарихыбыз бар. Һәм менә шушындай зур, бай тарихлы, искиткеч мәшһүр шәхесләре булган халыкны дөньяга чыгарасы иде. Дөньяга чыгар өчен билгеле чит телләрне белү кирәк. Ансыз дөньяга чыгып булмый. Амин, амин. Дәрдемән әйтүшле, үз туган телеңне онытма, башка чит телләр белү бик кирәк. Яхшы, тагын менә шундый кызыклы фикерегез бар. Шагыйрьләргә 60-70 яшькә җиткәч, сез ни өчендер прозага күчәргә тәкъдим итәсез, киңәш итәсез. Үзегезнең менә яшь барган саен иҗатыгызда ниндидер үзгәрешләр булдымы? Булды. Һәм ни өчен шундый фикер, ни өчен шундый киңәш? Бер караганда инде мин үзем кешегә тәкъдим итәм. Үзем беренче повестьтымны 20 яшьтә язган идем. Эт кыяшы дигән повесть ул бик аның турында төрле бәхәсле фикерләр булды. Әмма ләкин ул чын мәгънәсендә проза түгел иде, ул шагыйрәнә проза иде. Әйне чын проза, саллы прозаны мин инде шактый акыл тарткач яза башладым. Прозаик өчен тормыш тәҗрибәсе кирәк. Тормышны белмичә, дөньяны белмичә, аның каршылыкларын үзеңнең күңелең аша үткәрмичә, прозага тотынырга ярамый. Шигърият ул нәрсә әйтсәң дә яшьлек. Яшьлек ул шигъриятта эмоциялар атыш, хис булырга тиеш, дәрт булырга тиеш, куәт булырга тиеш. Инде прозада ул дөнья тәҗрибәсе.
Чөнки прозада һәрбер проза әсәрендә кеше язмышы. Кеше язмышы бит ул 17-18 яшьтәге язмыш булмый, ул язмышның юлның башы гына була. Язмышның нәрсә икәнен кеше аңлый башлый инде 20-30-40-ларның аргыя гына чыкканнан соң. Мин романны да, беренче романымны да мин яздым инде 40 яшьтә узганнан соң. Инде дөньяга чыккан повестларымны да шул 30-40 яшьтән соң яздым. Бүгенге көндә мин күбрәк публицистик әсәрләр язам. Чөнки бүгенге көн турында язасы килә. Без үткән заманнарны күп яздык инде. Үткән заманны безнең илгәрләрдә язды. Халыкны бит бүгенге көн турында әсәрләр укыйсы килә. Бүгенге көн турында роман язу бик катлаулы. Чөнки бүгенге көннең бөтен проблемаларын күңелен аша үткәреп, аңа анализ ясап өлгерә алмыйбыз без. Чөнки аның өчен вакыт кирәк, читкә китеп карарга кирәк. Публицистикада инде үзеңнең фикерләрне әйтергә була. Бүгенге җәмгыятькә нинди фикерләрең бар, нинди проблемалар бар безнең көндә милләт алында, халык алында, һәрбер аерым кеше алында. Менә шуңа күрә минем соңгы елларда инде менә рәттән 2 ел рәттән публицистик китапларым чыкты, калын китапларым чыкты. Һәм алар минемчә укучылар тарафыннан бик тә яхшы кабул ителде. Киләчәктә әле прозада язулар, яза башлаган пьесаларым да бар минем. Менә драматургиягә күчмәкчем үземдә. Драматургиягә килгәндә, язучы, драматург, димәк, яшь вакытта драматург булып булмый дигән сүзме инде бу. Анда да бик тормыш тәҗрибәсе кирәк. 18 яшьтә миңа калса, язып була микән менә? Ул төрлечә дә, әмма ләкин барыбер драматурглар шулай ук шагыйрьләргә караганда соңрак өлгергә тиеш. Ул бит драманың драматургия бит әле ул тагы да катлаулырак жанр. Драматургия жанры иң катлаулы жанрларның берсе. Чөнки анда сурәтләү чаралары юк бит. Проза язганда сурәтлисең табигать аша бирәсең, бөтендә тормышта вакыйгалар турында сөйлисең, әмма да сөйләп булмый. Монда бит әңгәмә бар агыл. Әңгәмә бар, әңгәмәгә бер җөмләгә фикер сыйдыру. Андагы дөнья карашыңны да, кешеләргә мөнәсәбәтеңдә барысында кертеп бетерү, сыйдырып бетерү искиткеч катлаулы. Разис Мелович, безнең тапшыруыбыз инде ахырына якынлашып килә. Менә тагын бер сорау бирәсе килә. Яшь буынга сез нинди фатихада торасыз? Нинди киңәшләрегез бар? Без гадәттә, безгә түгел инде, моңа кадәр шулай булган, әтиләр белән балалар арасында конфликт проблемалары әйбәттеге. Без биш кына яшьләр тегелә, яшьләр булай дип әйтергә яратабыз. Мин үзем кайчандыр яшь булган кеше буларак бу нәрсәгә башкачарак карыйм. Мин яшьләр белән күп очрашам, депутат буларак та, шагыйрь буларак та, мәктәпләрдә йөрим мин. Бүгенге яшьләрне мин һич тә гаепләмәс идем. Бүгенге яшьләр чыннан да бүгенге заман яшьләре, аларны мин китап укымыйда дип әйтмәс идем. Төрлесе бар. Без яшәгән вакытта, без яшь вакытта да шулай иде ул. Аның төрлесе бар иде. Инде бүгенге яшьләргә нәрсә тәкъдим итәр идем? Өлкән кешенең яшьләргә тәкъдиме бәлки ул барып та бетмәсәгәдер. Чөнки безнең фикеребез берсе, дөнья карашыбыз берсе, аларныкы башка төрлерәк. Алар күбрәк үз язмышлары турында гына түгел, үзләренең гаиләләренең язмышлары турында, үз тирәсендәге кешеләрнең язмышлары турында, үзләре яшәгән мөхит турында, җәмгыять турында һәм үзләренең милләтләре, үзләренең республикалары турында, илләре турында да уйласыннар иде. Чөнки кеше билгеле иң беренче рәттә үзе турында уйлый. Анысы инде гадәти нәрсә. Үзе турында уйламаса, дөнья бит кешеләрдән тора. Әгәр дә үзе турында уйламый икән, үзе инде үзен аякка бастырмый икән, ул инде чыннагасында кирәкле кеше була алмый бу дөньяга кешеләргә. Ләкин үзеңне генә аякка бастырып булмый бит. Синең гаиләң булырга тиеш. Һич шиксез, син әгәр дә ныклы, төпле гаилә кора алмыйсың икән, синең тормышың беркайчан да уңышлы булмаячак. Гаилә курсыннар иде, матур итеп, милләткә хезмәт итсеннәр иде, татар милләте яшәргә тиеш, һәм үзләрен һәр вакытта да гаилә әгъзасы да, үзләренең нәселләренең әгъзасы да бер буыны да, һәм безнең милләтебезнең, республикабызның бер бик тә кирәкле кешесе итеп тойсыннар иде. Амин, шулай булсын. Димәк, бүгенгесе көндә милләтпәрвәрлек җитеп бетми. Җитеп бетми. Эгоизм көчле дигән сүз булды бу. Кирәк тә әйткәнемчә, тагын кабатлап әйтәм, күбрәк алар үзләре турында гына уйлыйлар. Эгоизм көчле. Яхшы. Без инде тапшыруыбызны сезнең бәхет шигыреннән башладык. Әйдәгез, хәзер сезнең шигырегез белән тәмамлыйк. Рамазан шигырен тәкъдим итәбезме тыңлаучыларга? Резидә, минем дини темага багышланган шигырьләрем бар, Дисме дигән шигырем дә бар, әмма ләкин мин Рамазан дигән шигырьне укымакчы булам. Ни өчен? Чөнки мин аны сезгә әйткән шул коммунизм чорында язган идем. Моннан 40 ел элек, 78 елны, аңа Мәсгуд Әшәм Стирова көйле язган иде, музыкалар язган иде. Менә ул 78 елны, моннан 40 ел элек мин дингә нинди мөнәсәбәтем булган. Рамазан.
Дөнья буйлап, жырлап киләм, жанга мең өмет сыйган, жырларыма яқты моң бир Ходай безгә иман. Туган яктан гүзәл җир юк, илен кем сөеп туйган, ватаныма иминлек бир Ходай безгә иман. Таңнар атты, ай да батты, уян син халкым, уян, халкыма тел, хөррият бир Ходай безгә иман. Рамазан, Рамазан, ишетелә бер азан. Рамазан, Рамазан, кайтты безгә яңадан дип әйткәнмен 1978 елда. Алланың рәхмәтләре яусын сезгә, Разил Исмәгыйль, барысы өчен дә, бүген килгәнегез өчен дә, шигырьләрегез, иҗатыгыз өчен дә, милләт өчен янып яшәвегез өчен дә, Ходай сезне сәламәтлектән, күңел тынычлыгыннан аермасын иде. Бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Исән сау булыгыз, елларыбыз имин булсын. Амин. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Иманлы булыйк, кыйблабызны югалтмыйк. Исән сау булыгыз.